Ағымдағы елның 11 айында 255 километр юл түзелген һәм ремонтланған. Статистика буенча федераль трасса магистральләренең сыйфаты яхшыру нәтиҗәсендә һәлакәтләрдә үлүчеләр саны кими. Бу хакта Республика транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Фәрит Хәнифов федераль һәм төбәк журналистлары белән очрашуда белдерде. Узып баручы ел нәтиҗәләре буенча Татарстан куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар илкүләм проектын үтәү буенча иң яхшы нәтиҗәләр күрсәткән 12 төбәк арасына керде. Трассаларны планлаштырылган ремонтлау тулы күләмдә тәмамланган. Шулай ук транспорт һәм юл хуҗалыгы министры яңа илкүләм проектны су транспорты һәм тиз йөрүшле суднолар җитештерү программасы турында хәбәр итте. Карар киләсе елның апрелендә кабул ителәчәк. Безнең республика өчен бу бигрәк тә актуаль, чөнки территория буенча 4 судно йөрүшле елга ага. Метеорлар бакчачы пассажирлар өчен дә, күп санлы туристлар өчен дә кирәк. Жолны төзегән чакта 2 этапка бүләргә булдык. Отложенные технические решения дип инде. Башта жолның бер киемен эшләргә инде, дорожная одеждасын. Жол төзелеп беткәннән соң инфраструктура, су, газ, канализациялар, үйләр, йортлар төзелеп беткәннән соң, инде нык нагрузкалар беткәннән соң җигертеп чыгарга ул жол өстеннән уже традиционный материал белән и ул чакта жолны бирегә эксплуатация. Фәрит Хәнифов авыл юллары төзелеше, Зур Казан боҗрасы, киләчәк М12 масштаблы проектны тәмамлауга кагылышлы сорауларга җавап бирде. Министр масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләренә тармак проектларын оператив һәм гадел яктыртулары өчен рәхмәт белдерде. Рәхмәт хатларына Вести Татарстан коллективы, шулай ук Татарстан радиосы лаек булды.